Узган җомгада кызлар эш пешмак пешерде. Моңа кадәр алар кыстыбый, вак бәлеш, гөбәдия, тәбикмәк тә пешереп караган булганнар. Мин кичкенәдән үк ашарга пешерергә яратам. Әни белән гел вак бәлешләре, кыстыбылар пешерә идек. Бик яратып пешерәм, тәмле чыга. Мин бәләкәй чактан ашарга пешерергә өйрәнәм. 7 яшьтә үк ашарга пешерергә өйрәндем. Әни белән бергәләп бәлешләр, пешмаклар пешердек. Без түгәрәктә өстәл сервировкалау, кыстыбый, вак бәлеш, төрле милли ризыклар пешерергә өйрәнәбез. Һәрбер хатын-кыз ашарга пешерергә белергә тиеш. Без бу һөнәргә 8нче класстан ук өйрәнә башладык. Бүгенге көнгә без шушы түгәрәгебездә бик күп ризыклар пешердек. Кызлар мәктәп ашханәсендә үтүче түгәрәккә атнаның һәр җомгасында йөри. Бигрәк тә татар халкының милли ризыкларын бик яратып пешерәләр. Белмәгәннәрен өйрәнәләр. Пешерергә шактый катлаулы тыелган гөбәдия, бәрәңге белән отбивнойларны да бик тәмле итеп әзерләргә өйрәнгәннәр. Кызлар арасында бик уңганнары бар, белмәгәннәре дә бар, ләкин алар инде үзләре теләп бу түгәрәккә йөриләр. Һәрбер эшне осталык белән башкарырга тырышалар. Мин аларның эшләренә карап кой вакыт инде сокланып та куям, бик оста башкаручыларына инде. Ләкин һәрбер әйберне без бергәләп өйрәнәбез. Үзләре дә телиләр инде, күп әйберләр пешерергә өйрәндек һәм алар аны өйләрендә дә пешереп карыйлар. Икенче көнне килгәч инде без өйдә пешереп карадык дип хәбәр итәләр инде. Укучыларга пешеренү өчен мәктәп ашханәсендә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Ремонттан соң өр-яңа газ плитәләре, мичләр урнаштырылган. Түгәрәккә йөрүче кызларның күбесе киләчәктә үз эшләрен ачарга, аш-су өлкәсендә эшмәкәрлек белән шөгыльләнергә планлаштыра. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.